Борынгы Булгар бабаларыбызның ислам динен рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына зур әзерлек бара. Бөтен дөнья татар конгрессы да әлеге әһәмиятле вакыйгага төрле чаралар оештыра. Конгресс быел үзенең 30 еллыгында билгеләп үтә. Татарстан радиосының турыдан-туры тапшыруында конгрессның масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи шушы эшчәнлек дөньяның төрле төбәкләрендә сибелеп яшәгән милләттәшләребез белән хезмәттәшлек турында сөйләде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ислам динен рәсми кабул итүне бәйрәм итүгә конгресс ничек әзерләнә? Булгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел булачак Алла бирсә, бөтен дөнья татар конгрессының эш планында да бу каралган. Һәм инде бу чаралар башланып та китте. Бәтәсем килә минем Россиянең төрле регионнарында шушы дини конференциялар, форумнар, җыеннар уза. Менә күптән түгел генә Мордовия республикасында узды. Анда безнең башкарма комитет җитәкчесе Данис Фәнисло Шакиров катнашып кайтты. Тиздән менә Саратовта узачак. Гомумән андай чаралар безнең шактый күп. Менә округларга йөрү безнең дәвам итә. Васил Шәйх Разиев җитәкчелегендәге делегация һәрбер округта булып, андагы милләттәшләребез белән очрашачак. Һәм инде төп темаларның берсе быел конгрессның 30 еллыгы һәм Булгар дәүләтендә ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгы. Инде барыбыз да белгәнчә безнең шундый зур проектыбыз бар. Ул милли тормыш һәм дин дип атала. Без аны быел да Алла бирсә май аенда оештырачакбыз. 1100 делегат Казанга килеп Булгар дәүләтендә булып, нәкъ менә шушы зур тантаналарда катнашачак. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез әлеге бәйрәмне ничегрәк билгеләп үтәчәк? Әйтеп киткәнемчә, ул булачак, инде ул башланып китте. Ул һәрбер менә безнең бөтен дөнья татар конгрессының рәсми эш планы кабул ителде. Ул эш планында ул күрсәтелгән. Һәрбер төбәкләрдә мәчетләребез бар, Аллага шөкер, мәдрәсәләребез күп. Һәм менә аларның һәрберсе шушы 1100 ел уңайыннан үзләренең чараларын билгеләгәннәр. Без аның һәрберсендә катнашып бетә алмасак да, булдырылганча ул чараларда без бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре дә булачаклар. Конгрессның 30 еллыгын билгеләп үтүгә нинди әзерлек бара? Ул әзерлек эшләре инде башланып китте. Без аны узган ел ахырында ук башлап җибәрдек. Безнең аның төп бәйрәм чарасы ул булачак инде бөтен дөнья татар конгрессының съезды, 8нче съезды, ул август аенда булачак Алла бирсә. Бу проект 1992 елның июнь аенда ул вакыттагы президентыбыз, бүгенге көндә дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевның хәйр фатихасы белән, аның указы белән оешкан бөтен дөнья татар конгрессы иң уңышлы проектларның берсе дип аталды ул заманында. Һәм менә без әлеге шул вакыттан бирле тоткан кыйлабыздан тайпылмыйча халкыбызга хезмәт итә торган зур проект ул. Китап та әзерләнәчәк Алла бирсә, съезд узачак, бөтен дөньяга татарларыбыз да җыелачак Казанга. Һәм менә шу зур тантаналар булырга без өметләнәбез. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез бөтен дөнья татар конгрессының масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи белән әңгәмә карадыгыз.